Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссәлату вәссәламу аля расулиллаһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр, Аллаһ субхана ва тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Бүген Аллаһ субхана ва тәгаләнең бер олылаган бер көне, ягъни югары дәрәҗәгә күтәргән мөмин мөселманнарга бер сөенеч һәм куаныч булган көн, ул да булса Фәтхул Мәккә көне. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм Мәккәи Мөкәррәмәгә мөэмин мөселманнар белән кереп, андагы потларны Кәгъбәтулладан чыгарып ыргытып, Мәккәи Мөкәррәмә тәмам бөтен тәмамы белән мөшрикләрдән арындырылган көн. Ягъни Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең туган шәһәре, туган шушында үскән, шушында пәйгамбәрлек килгән Мәккәи Мөкәррәмә, ягъни изге булган шәһәрләрдән, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан шушында бер җиңүе, ислам диненең керүе. Фәтх дигән сүз, Инна фәтәхнә ләкә фәтхан мубина, ягъни без сиңа хәерле бер җиңү булдырдык, ягъни хәерле җиңү белән җиңдердек. Җиңдең син, йә Расүлем, йә Пәйгамбәрем, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә. Шулай ук син төшләреңдә күрәдер иең шушы Фәтхел Мәккә көнен, Мәккәгә куылганнан соң мыскыл итеп, шушылай җәфа чиктереп куып чыгарылганнан соң кире мөэмин мөселманнар белән кайтып, кире шушы үзеңнең шәһәреңә кире кайтып, шушында бөтен Җаның әрнегән Кәгъбәтулла эчендәге булган бөтен потларны чыгарып, бөтен потка табынучыларны исламга китерергә булган барлык хыялыңны тормышка ашырдым. Шушы бик каты хыялланадыр иең, төшләреңдә күрәдер иең, ди. Әнә шул Фәтх сүрәсе шушыны тулысынча шуңа багышланган Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең бер кыска гына бер тормышының хикәясе дип тә аңларга була. Ягъни сиңа әкрен-әкрен анда бәйгать бирделәр. Хаҗга килгән саен син әкрен-әкрен кешеләрне үгетлидер иең. Башта сине җәфа чиктерәләр иде, аннан соң үгетли башладың. Аннан соң сине төрлечә мыскыл иттеләр, төрлечә, төрлечә харап итәргә тырыштылар, дип Аллаһ Субхана Тәгалә Фәтх сүрәсендә әйтә. Ахырдан керерсез, башларыгызны иеп керерсез, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Зилләтле дәрәҗәдә, ягъни түбәнчелекле дәрәҗәдә керерсез. Мәккәи Мөкәррәмәне. Аллаһ Субхана ва Тәгалә ачыр. Фәтх дигән сүз җиңү дигән сүз булса да, икенчесе бер ачу, ягъни ислам диненә ачу. Ачылды. Исламга ачылды Мәккәи Мөкәррәмә дип тә белгертелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва шушы Мәккәдә туды. Иң хәерле бер нәселдән, кабиләдән, Курайш кабиләсеннән, Хашим ыруыннан. Һәм олы дәрәҗәдәге кешеләр иде. Бабалары да, туганнары, әтиләре дә, туганнары да олы дәрәҗәдәге кешеләр һәм Кәгъбәтуллага билгеләнеп куелганнар иде. Бабасы Кәгъбәтулла белән идарә итәдер, ягъни аны карап торадыр, Кәгъбәтулланы караучысы иде. Хәтта Әбраха килгән вакытта да, филләр белән килгән вакытта да, җимерергә килгән вакытта да каршысына чыгып, бердәнбер ул чыгып туктатырга тырышты, аңлатырга тырышты. Әмма Аллаһ Субхана Тәгалә шушы Мәккәи Мөкәррәмәне һәрвакытта да саклап килде. Мәккәи Мөкәррәмә урынында Кәгъбәтулла, Кәгъбәтулла урынында булган элеккеге Бәйтел Мәгъмур, бүгенге көндә җиде кат күк өстендә без ничек Кәгъбәтулланы таваф кылган кебек, бер туктаусыз фәрештәләр таваф кылып торалар. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең шушы Мәккәгә кире кайтып, Мәккәне ислам өчен ачуы Аны фәтех кылуы, ул да булса, кешелеклек мөэмин-мөселманнарның тарихында олы бер вакыйга. Олы бер вакыйга. Инде кергән вакытта да, иң беренче хаҗга да килгән вакытта, Мәдинәдән килгән вакытта да мөшрикләр кертмәгәч, Бер килешү төзик, диделәр. Хөдәйбия килешүе дип атала. Шушында Хөдәйбия вакыйгасында килештеләр, ягъни киләсе елга керербез, хаҗ кылырга килербез, шушында Аллаһы Тәгаләнең хозурында бер тавафлар кылыбыз, кылырбыз, Кәгъбәтулланы мөшәррәф кылырбыз дип, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм корбаннарын чалдырып, үзенең сәхабәләрен кире Мәдинәгә алып киткән иде. Икенче елда инде Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы Мәккәгә керергә насыйп итте. Керер алдыннан Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте. Ул вакытта сәхабәләренә нәрсә ди? Шушында булган кешеләргә тимәгез, әгәр дә өйләреннән чыкмасалар. Кылыч күтәреп безгә каршы чыкмасалар, тия күрмәгез. Бала-чагаларга, хатын-кызларга, олыларга кул күтәрә күрмәгез. Кәгъбәтулла эченә кереп тулган кешеләргә тия күрмәгез, диде. Шулай ук Абу Суфиянның йортына кереп, анда калган кешеләрнең дә җаннарына, җаннарын кыймагыз, каннарын түкмәгез, диде, тия күрмәгез, диде. Кергәндә бер генә агачка да тия күрмәгез. Бер генә хайванны да рәнҗетмәгез. Агачтагы бер генә яфракны да өзә күрмәгез, диде. Ни өчен, диделәр сахабалар, шашырып, шулкадәр теге гаҗәпсенеп, шашынып дәрәҗәдә гаҗәпсенделәр. Ни өчен шушылай әйтәсең? Сине шулкадәр рәнҗетеп куып чыгардылар бит, я Расулуллаһ, дигәч, Аллаһ Субхану Тәгаләнең харам булган җирләренә керәбез. Ягъни монда аның ише нәрсәләрне харам кылды. Бу Аллаһы Тәгаләнең җире. Бактың исә, ул җирлектә әнә иң беренче Кәгъбәтулла булды Мәккәдә. Бәйтел-Мәгъмур белән шул Бәйтел-Мәгъмур өскә күтәрелгәч, Кәгъбәтулла булып калды җирдә, җир йөзендә. Иң беренче туфан басканнан соң да, ягъни иң беренче әле су булган вакытта да, әле җир булмаган вакытта иң беренче җир шунда пәйда булды. Һәм дөньяның, җирнең дә уртасы нәкъ шунда икәнлеген бөтен галимнәр бер сүздән әйтәләр. Әлбәттә, теге көферлектә булган галимнәр, мөшриклектә булган галимнәр, безнең исламны кабул итмәгән һәм исламдагы ачышларны кабул итәргә теләмәгән, күз йомган, әлбәттә, андый галим дигән куш тырнаклар эчендәге булган уйдырма галимнәр, әлбәттә, кабул итмәс, ләкин алар аз. Инде шуннан соң Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең әмере буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Аллаһның әмере буенча Кәгъбәтулла эчендәге берничә пот бар иде, шуларны үзе таягы белән Аллаһ Субхану ва Тәгалә кодрәте белән, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең рөхсәте белән шуларны җимерде. Кайсы тимердән, кайсы таштан, кайсы агачтан иде. Кайсысын җыгылттырды, кайсысын ватты, кайсысын чыгарып ыргыттырды. Аның белән бергә хәзрәти Гали дә шул ук эшне эшләп барды. Кәгъбәтулла тирәсендәгеләрне җыкты. Аның белән бергә шул ук вакытта башка сәхабәләр дә шулай ук шул потларны җыктылар. Ләкин шуның белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә күрсәтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, бүгеннән башлап Кәгъбәтуллага мөселман булган кешеләрдән башкалары килмәсен, чөнки нәҗес булачак диде. Пак килеш, тәһарәтле килеш. Ибраһим галәйһиссәлам вакытында бер әйтелгән иде инде ул. Пакла, чистарт шушыны, я Ибраһим, син һәм Исмәгыйль диде. Икәүләшеп паклагыз, чистартыгыз һәм шушында пак булган, тәһарәтле булган кешеләр генә килсен. Хәзер тау башына менеп бас та, мина тау башына акыр, дүрт якка кычкыр. Әй, җәмәгать! Әй, Аллаһының бәндәләре, килегез, таваф кылырга килегез Кәгъбәтулланы, дип кычкыр, диде. Минем тавышым зәгыйфь, ишетмәсләр, диде. Ишетерләр, ди. Шуннан соң Кәгъбәтулла да Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең бер символы булды. Аныңча да символ иде. Шуннан соң әнә күрәбез, миллионлаган-миллионлаган кешеләр бер туктаусыз, бер туктаусыз Кәгъбәтулланы таваф кылып торалар. Аллаһы Тәгаләнең үзен хөрмәтләп, таш әйләнү түгел, таш өчен түгел, ташны күрер өчен бармыйлар анда, ташка табыныр өчен түгел, әмма дә Аллаһы Тәгаләне истә тоталар. Зуннун әл-Мисри әнә заманасында бер хаҗны кылганда дога кылып барадыр инде, каршымда бер бөкрәеп беткән бер карчык ди. Башка төрле бер дога кыла ди. Һаман Аллаһ, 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 Аллаһ дип бара ди. Әби, Аллаһ, Аллаһ дип кенә әйтмә. Берәр төрле аның догасы бар, таваф кылган вакытта догасы бар бит дип әйткән идем ди. Шулай борылды да ди, каш астыннан гына, әй, монда ташлар, ягъни таш бәгырьлеләр ташны таваф кылырга килгәннәр икән. Югыйсә бит Аллаһы Тәгаләнең үзен таваф кылырга кирәк, дип әйтте дә ди, мин хушымны җуеп җыгылдым, ди, ягъни бер дә дөрес эшләмим икән дигән куркуымнан аңым җуеп җыгылдым, ди. Шуннан соң айнып китсәм, ул әбине бүтән күрә алмадым, ди. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең бер фәрештәсен шушылай җибәреп өйрәтә. Ягъни анда да шушы потларны аударуда, шушы Кәгъбәтулланы чистартуда, Ибраһим галәйһиссәламнән соң икенче тапкыр чистартуы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи потлардан, бөтен ниләрдән шул символ буларак, шул Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган буларак бер галәмәт булды. Һәм бу Фәтхел Мәккә көннәрендә инде мөэмин мөселманнар шуны хөрмәтләп уразалар тотарга тырышабыз. Шуны хөрмәтләп бүген булмаса иртәгә тотабыз. Аллаһ Субхана Тәгаләнең көннәре һәрберсе дә кадерле. Садакалар бирәбез, Коръәннәр укыйбыз, Аллаһ Тәгаләгә хәмд-сәна, мактаулар җиткерәбез. Әнә хәмд сәна әйтү мәсьәләсендә шулай ук беләбез, бер кем, бер кеше, берәү Әлхәмдүлилләһ дип хәмд сәна кылды исә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Мин бу колымның зикерен кабул иттем, минем мактавымны кабул иттем, ди. Ике тапкыр Әлхәмдүлилләһ дип әйтсә, бу догамны, бу колымның догаларын кабул итәм дип әйтә. Өч тапкыр, дүрт тапкыр тәкрарласа, Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дип әйтсә, ул колымның бөтен гөнаһларын гафу итәм, ди. Бактың исә, яңадан туган бала кебек була, ди, гөнаһсыз була, ди. Шөкрана кылырга кирәк. Ризыгың хәерле булып, хәерчелектән котылырга теләсәң, Ризыгыңда ашар алдыннан бисмилланы әйт, ашап бетергәннән соң әлхәмдүлилләһне әйт дигәнне беләбез, ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә алай гына түгел, эшең кадерле булуын теләсәң, эшең бәрәкәтле булуын теләсәң, һәрбер эштә, Аллаһы Тәгалә хәләл кылган һәрбер эштә бисмилла белән башла, әлхәмдүлилләһи шөкер, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип, Аллаһга шөкер дип эшеңне бетер. Шул вакытта эшең бәрәкәтле була, шул вакытта хәерчелек йөзен күрмәячәксең. Фәтхел Мәккәнең тагын бер бүгенге көндәге Фәт Мәккәгә охшатыбрак шушы хикәяләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу тормышын әзрәк укып өйрәнгән кешеләр бүгенге көндә кая гына барсалар да, мәсәлән, потлар дип әллә нәрсәләрне ниндидер башка бер ниләрне җимерергә тырышалар. Мәсәлән, әнә шул ук Иракта да күрдек, Сириядә дә күрдек, башка җирләрдә, Әфганстанда да күрдек. Ягъни гомерлек торган мөселманнар яшәгән вакытта, зур-зур галимнәр яшәгән вакытта, шул Әфганстанда, мәсәлән, торган Будданың ниләре, һәйкәлләре, аны шартлатып, юкка чыгарып, имештер, болар потлар. Мөселманнар аңа табынмады да, игътибар да итмәделәр. Шулай ук бүгенге көндәге теге музейдагы һәйкәлләрне алар тарихи бер нәрсә буларак, ник алайса барып, аның кадәр куәтле булгач, Лондондагы Фиргавеннең җәсәден чыгарып ыргытмыйлар соң? Беркем ул Фиргавеннең җәсәденә тотынмыймы? Мин мөселман дип, бармак күтәреп Аллаһ әкбәр дип кычкырып йөргән бәндәләр. Берсе бер Лондонга барып, андагы Фиргавеннең җәсәденә бер сүз, берсе бер тел тидерми. Әмма тарихи булган, менә карагыз, нинди кешеләр яшәгән, нинди кешеләр яшәгән дә, әнә Нәмрудның да хәтта бүгенге көндә һәйкәлләре тора. Нәмруд тавында. Төркиядә. Беркем тими анарга. Мөселманнар анда барып табынмый бит. Әмма күрәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Шушындый хәрабәләрне, шушындый тарихи урыннарны күрсәгез, белегез. Бу халыкны ничек Аллаһ Субхана Тәгалә җәфалаган, ничек һәлак иткәнлеген уйлагыз, фикерләгез ди. Шуның өчен ди. Әмма инде бүгенге көндәге теге шуның ише белән шөгыльләнү, имештер, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм потларны Кәгъбәтулладан чистарткан кебек, без дә чистартабыз диюләре, бу бары тик шайтанның уйдырмасы һәм боларның үзләренең нәфесләренә үзләре табынуы, бу диннән ераграк тора торган нәрсәләр. Мөэмин мөселманнар бер вакытта да каберләргә дә табынмадылар, һәйкәлләргә дә табынмадылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шундый дәрәҗәдәге бер Өндәп баручы пәйгамбәр булды, аның өммәте, әнә Муса галәйһиссәламгә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Муса галәйһиссәлам Тәүратта язылган һәм Тәүратта билгеләнә дип китаплардан укыйбыз. Ягъни иң бәхетле өммәт. Бу нинди нурлар соң дигәч, Муса галәйһиссәлам, бу Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте. Алар барсы да керәме соң? Иллә мәгәр адашып китеп, көферлеккә китеп, тәүбә кылмыйча. Шулай китсәләр генә. Калганнары бөтенесе дә җәннәтлеләр, диде. Нинди генә гөнаһлар кылсалар да, мин аларны гафу итәм, диде. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә хәерлесен насыйп иткән шушы Фәтхел Мәккә көннәрендә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә хәерле тормышлар насыйп итеп, инде тормышларыбызга бәрәкәт биреп, ил-көннәребезгә тынычлык биреп, ризык-мал бәрәкәте биреп, гаилә тынычлыгы биреп, һәммәбезгә дә Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең коллары булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһу акбар.